Безнең максат Татарстанның суверенлыгы өчен көрәшкәндә дә ул Татарстанны оҗмах оясы итү түгел иде. Әлбәттә, ул мөмкин дә, анда хыял куела да алмый. Әмма гаделсезлеккә каршы онда максат бар иде безнең. Иң күп гаделсезлекне без нәрсәдән күрәбез? Татар халкы бер халыктан да ким түгел. Дөнья халыкларының берсеннән дә, Россия халыкларында, урыс халкыннан да без бер ни белән ким түгел. Әмма безнең мөмкинчелегебез милләт булып калу өчен. Милләт булып үсеш өчен. Үзебезне дөньяга күрсәтү өчен мөмкинчелекләр безнең юк иде. Менә шул мөмкинчелекләр булсын өчен без көрәштек. Экономикада безнең максат ул кемнедер байыту өчен түгел иде. Үзебезне байыту өчен дә түгел иде. Мустақил рәвештә үзебез иң кирәк әйберләр белән тәэмин итү. Шул җитә иде безгә. Менә үзебезне кеше итеп үстерү, халкыбызны халык итеп үстерү. Аның киләчәген тәэмин итү өчен кирәкле булган кадәр экономика булырга тиеш иде. Димәк, андый булсын өчен булган уңышларда гадел рәвештә кешегә, халыкка җиткерергә тиеш иде. Кемнеңдер кесәсенә түгел. Гомуми халык мәнфәгатенә. Безгә нәрсә кылмачлады шуңа ирешү өчен? СССРның төзелеше ул урысның матрешка дигән уенчыгына охшаган иде бит. Төрле халыкларның төрле хукукы. Иң зур хукук бер халыкта. Кайбер халыкларның әле автономия республикаларда төзә алмый, рөхсәт бирелми, автономный округ, автономный область. Кайберләрнең гомумән бернинди хукуклары юк. Мәсәлән, Кырым татарлары куылган, Идел буе немецлары, алар җирләренә дә кайта алмыйча гомумән хукуксыз. Без шуннан башладык үзебезнең максатны Татарстан өчен генә түгел, СССРны үзгәртү. Бөтен илебездә бөтен халыкларның хукукын бер дип, тигез дип танау. Федератив мөнәсәбәтләрдә Татарстанның шундый федератив бәйсезлеген алга сөрүче кешеләр булырмы? Менә кадрларны сез күрәсезме бүген? Андый кадрларны бит 90-нчы елда да, 89-нчы елның ахырларында беркем әзерләмәде. Объектив мөмкинчелек, объектив ситуация, килеп торган ситуация үзе тудыра аны. Әгәр вазгыять шул якка килеп җитсә, андый кешеләр табылачак. Алар күренәчәк. Аларны тәрбияләргә кирәкме, укытырга кирәкме, әзерләргә кирәкме? Әзерләү ниндер аерым максат белән әзерләү менимчә кирәк түгелдер, мөмкин дә түгелдер. Әгәр кеше менә чын тормышны аңлап үсә икән, тарихны, үткәнебезне, бүгенге безнең уңышларыбызны, ялгышларыбызны, безгә карата эшләнгән гаделсезлекләрне, менә чын барлыкны чын күзәтә икән, үзе өлгерә ул шуннан. Мәсәлән, күреп үсә икән, ни сәбәпле бездә бүген менә татар мәктәпләрен, татар мәгариф системасы бетерелә? Кем моңарга алып бара? Кайсы депутатларыбыз моңарга яклап тавыш бирә? Ничек безнекеләр моңар риза булып утыралар эндәшмичә генә? Менә шуларның барсын күзәтеп барган кеше шуннан килеп чыга бит инде. Бер кешегә генә, бер президентка гына өмет баглыйбыз икән, бер нәрсә барып чыкмаячак. Әгәр халык үзе борчылып тормаса, хакимият борчылмый. Шундый закон бар. Һәр хакимият үзе өчен генә эшли. Халык өчен эшләсен өчен хакимият халыкны кабулларга тиеш. Халык аңардан аерыла икән, хакимият та шуны аннан соң да үзе өчен генә эшли башлый. Бу закон, табигый закон. Бүген кабул иткән законның иртәгә инде халык кызыксынырга тиеш җәмәгатьчелек. Кичә кабул иттегез, бүген эшли башладыгызмы дип. Көн сайын. Бер кемнең дә тәкъдим үтмәде минекеннән башка. Беренче сессиядә. Минеке үтте 3 мәртәбә чыгыш ясаганнан соң. Нинди идея үтте? Шушы көннән башлап Югары Советның 12-нче чакырылышының сессияларын радио, телевидение аша трансляция алып барырга. Халык белеп торсын, безне сайлаган халык безне үзе сайлады, эшләгәнне безне белеп торсын. Бик каршы иде партия кешеләр, ул чакта ят нәрсә иде ул. Минем беренче тәкъдимем шул булды. Һәм бердән-бер булып үтте беренче көнне. Һәм көчкә кирип калды. 5 ел буе трансляция барды.
Міне, мында сіздің үшін генә міне минем салам түгелі мына бу йорт. Мына минем йорт. Монсында өзім төшергән. Негізі жоқ инде. Безнең инде 23 елда салынган йорт ул бик тиз кәрде. Безнең мин үскәндә әле бөтен авыл салам түгеле иде. Алар хәзер бетте инде. Урыны калды. Структурасы калды, инфраструктурасы менә. Моторлыгы бетте. Туган нигездә мин бер үзем үстем. Син бердән калайдың? Ишәү идек. Бик бәләкәй чакта ике сеңлем үлеп киттеләр. Берсе сугыш алдыннан кинәт авырып китеп, мин аны белмим нәрсәдән, берсе сугыш чорында бик бәләкәй чакта. Мин бер үзем калдым. Без сугыш чорында үстек. 4-5 яшым тулганда сугыш башланды. Әти сугыштан кайтмады. Начар сакланган инде, әнинең сандыгында яткан. Конверты сакламаган, адресы юк. Менә монысын инде язган. Соңгы хатым менә монысы. Әллә ничә авылда үстем. Бәләкәй чакта. Әтием укытучы иде. Укытучыларны ул чакта я аталар иде тотып. Безнең Актүбә авылыннан 3 укытучыны атып үтерделәр. Репрессияләр. 40 йортлык авылның бәләкәй генә 4 класслык башлангыч мәктәбенең 3 укытучысы репрессиягә эләгеп атылып үлде. Әти дә шул елларда укытучы булып киткән кеше. Укытучылар ничектер шик алдында булганнардыр, аларны һәр уку елы сайын каядыр мәктәптән мәктәпкә күчереп йөртәтергән булганнар. Шуның өчен без мин туганда Мәлбагыш авылында Азнакай районының туган әтием Мәлбагыштан минем Актүбәгә күчеп килгән. 1 яшь анда әтием шунда укытты. Аннан соң Актүбә авылында без анда кайткач укытты сугышка кадәр. Аннан соң Нәдер авылында, Әлмәт районының. Нәдер авылыннан сугышка китте. Телләргә минем ничектер сәләт бик әйбәт килеп чыкты. 8нче класска кадәр, мәктәптә итем әле мин 4 классны Актүбәдә үземнең авылда. 5нче, 6нчы, 7нче Мәлбагыш авылына 8 чакрымга йөреп укыдым. Менә минем тормыш иптәшем Рәзинә белән. Без аның белән бер классташлар, 1нче класстан. Актүбә авылында. Бөгелмәдә татар мәктәбе, 3нче татар мәктәбендә татар телен укытучы хәзер дә исән әле Рәхима апа Сафиуллина. Бик көчле укыттылар татар телен. Рәсми итеп түгел. Шәриф Нигъмати аңа кадәр укыткан, сугыш инвалиды бер кулсыз. Кай вакыт дәрестән безне соңга калдырып, менә бу китап тыелган дип әйтеп тормыйча. Кыса Юсуфны да укый иде. Мәктәп дәресләрендә юк иде бит. Кайбер борынгы шагыйрьләрне укып күрсәтәләр ичек мәңгәрән. Хәтердән укыдыр ул китабын күрсәтмичә. Ул әйтмидер иде, менә булар тыелган, менә булар ярамый дип. Алар ниндиләрдә булгандыр, менә шуңа да барып җитә иде. Менә безнең телебез ничек матур яңгырый дип, өстәмә дәрес формасында шундый кайбер хикәяләр укыдыр. Кемнәрнеке булгандыр ул? Кыса Юсуфны мин таныдым соңнан. Укый башлагач. Укытучыларга рәхмәтле мин. 8-9-10ннан Бөгелмәдә татар мәктәбендә. Татар мәктәбендә укыдым. Бер кыймада күрдем белдерү. Продолжается набор в военное училище дигән. Менә шунда мин киттем хәрби. Шул белдерүне күрдем дә башны күтәреп, ул военкомат дигән бина икән, шуның кыймасында икән ул белдерү. Кердем, анда бер офицер утыра. Мин аңа званисын да белмим, йолдызлары күп. Барып җиткәч кенә армиянең капитаны икәнен аңладым. Айтам, дяденька, запишите военное училище. Какое ты хочешь училище? Не знаю. Санап күрсәтә үзем исемле. Ульяновский связи хочешь? Минем кинода караган бар инде связи, теге катушкалар стрелеп йөри. Әле как-то не романтично. Юк, мине там зана бармы. Саратовский танковый хочешь? Запишите дедем. Жди повестку диделәр дә чыгарып җибәрделәр. Менә шул минем хәрби хезмәтне язмышны сайлау. Бәлки 1 минутта вакыт булмагандыр. Менә күрдем, белдерүне кирип киттем. Язылды, менә шуның белән армиядә 34 ел буталып йөрдем. Күпләр әйтә, сәясәткә мин катнашмыйм, анда минем эшем юк. Менә бу бик ялган фикер. Сәясәткә син катнашмыйча булдыра алмыйсың теләсәң дә. Мин сәясәт белән кызыксынмыйм дигән сүз үзе сәясәт. Бик куркыныч сәясәт. Миңа кирәк түгел сәясәт дигәч, димәк син сәясәтнең бер куркыныч юнәлешендә барасың. Татар халкы бетмәячәк. Бетәсе халыклардан алданрак бетмәячәк.
барыбыз бітсек те, бірінші бітулерден біз болмабыз. Дүния бітсе де біз соңғыларынан боларбыз деп ышанам. Дүния біткенде де татар соңғы бітушілерінің бірсі болып қалар деп. Тіліміз де бітмес. Бітіре алмаслар бізні. Бітірушілерден олдарақ бітмебіз. Бітірге тұрушылардан олдарақ бітмебіз. Міне шумсына мен ышанам. Неше етіп көресіз олайса келешектің? 20 елдан соң Татарстан неше ел? Нешенші ел бұл әлі? 36-шы ел? 2036. Бәлки Татарстанның шегі кеңейір. Бәлки аның исімі де башқа түрлі болыр. Бәлки Татар Башқұрт Республикасының бір ортақ исім табарлар. Бәлки бір Идил Республикасы барлыққа келер. Республика бұл нешектір бір Идил дәулеті. Келешегі біз үмітлі болсын үшін. Біз бұлдырабыз ма, бұлдырмайбыз ма? Россия халықларында бірінші орынға шығу турында күресерге тиіш. Ахляк бойынша бірінші орында. Татарстанда бірнендей ватық семьялар болмасын, бір алкаш болмасын, бір қорақ болмасын. Идеал бар, аңа барып жетмейбі, шыны қойық. Міне шуларның азшылығы бойынша біз бірінші орында болырға тиіш. Юғары білім бойынша біз бүтін халықлар арасында Россияда бірінші орын үшін күресерге тиіш. Культурабыз башқа халықларынан кем яңғырамасын дүниеде біздің культура. Татар тілі башқа халықлардың тілінен кем яңғырамасын біздің Россия халықларының тіліне қарағанда. Міне шундай мақсатларны қойсақ, біз аның нендей дәрежесіне ерішсек те біздің үміт күшейшек.